Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике фикер. Ә нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллаһ. Бүгенге тапшыруда катнашалар, дөнья фикерен тәкъдим итә, популяр җырчы Илгәрәй. Хәерле көн, Илгәрәй! Хәерле көннәр, исәннәрмесез, әссәламү галәйкүм. Вә галәйкүм әссәлам, Илгәрәй. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Казан нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыпов. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә алейкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Без инде тапшыруыбызны Илгәрәй гади генә сораудан башларга күнеккәнбез, кәефләрегез ничек? Кәефләр Аллага шөкер, менә сезнең шушындый якты студиягә килеп кергәч тагын да күңелләр күтәрелде, сөбханалла дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт шулай хөрмәт итеп әлеге матур тапшыруга чакыруыгызга. Рәхмәт, Илгәрәй, үзеңә килгәнең өчен, хөрмәтле хәзрәтебез. Кәефләрегез ничек? Әйбәт, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, менә бик изге юлда йөрибез. Фикер тапшыруына килдек, әлхәмдүлилләһ, барысы да бик әйбәт, Аллага шөкер. Шулай булсын, рәхмәт, хәзрәт. Шушындый әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Илгәрәй, хөрмәтле хәзрәт, танышу өлешендә фикердәш, янәшә утырган фикердәшенең эш тармагына бәйле үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Илгәрәй, янәшәңдә инде мөхтәрәм хәзрәтебез Наил хәзрәт Йосыпов утыра икән, дингә мөнәсәбәтеңне белеп китәргә теләр идек. Илгәрәйдә бүгенге көндә дингә мөнәсәбәт нинди? Дингә мөнәсәбәте уңай инде, әлбәттә. Бөтен йолаларны алып барырга тырышабыз, гаилә белән бергә. Иң беренче чиратта, әлбәттә, табын алдына килеп утыруга, догадан башланып китә безнең. Балаларыбызны да шуңа өндәп килергә тырышабыз. Аннары соң җомга мәчетләренә йөрергә тырышабыз. Аллага шөкер, өй яныбызда гына бик матур гына мәчетебез бар, шунда барабыз. Һәм инде юлларга чыкканда, әлбәттә, гел минем каныма сеңеп калган микән, Юлга чыккан вакытны мәчеткә барып, хәеремне салып, исән-сау гына, хәвефсез-хәтәрсез өйләребезгә әйләнеп кайтырга насыйп ит дип, шатланып, куанып дип, гаиләмә тынычлык бир дип, гел менә шушы башымда, тел очымда әлеге сүзләр гел балкып тора. Рәхмәт, Шул, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Амин, шулай булсын, хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә популяр җырчы Илгәрәй утыра. Сезнең җыр сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Мөнәсәбәтем минем уңай. Болай инде Илгәрәй ул бик мәгънәле, Тирән мәгънәле җырларны җырлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кабуллардан әйләсен. Амин. Безнең вәгазь белән барып җитмәсә, шулай барып җитә. Бик мәгънәле шигырьләр була, юллары, сүзләре, мәгънәләре. Шуңа күрә инде без, татар халкы, гомумән, без тыңлап үсәбез җырларны. Бәләкәй чакта да әниләр үстергәндә безне шулай үстерделәр, нәрсәдер көйләп, җырлап, ниндидер сүзләр әйтеп. Безнең ул хәзер дә исләребездә кала, нитә. Ансыз булмый. Шуңа күрә инде никахларда булсын, хәзер никахларны да матур итеп үткәр, үткәрәләр бит менә. Шуңа күрә инде бик уңай, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ кабуллардан әйләсен. Шулай дәвам итәргә, шундый мәгънәле, тирән мәгънәле ниләр булсын, тәртипсезлек булмыйча, тәртипле генә, ул вакытта рөхсәт ителә, әлбәттә, һичшиксез. Мин уңай карыйм. Рәхмәт, Илгәрәй, рәхмәт, хәзрәт. Ә хәзер тапшыруыбызның тагын да кызыклырак төп өлешенә, фикерләшү өлешенә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, бүгенге тапшыруыбызга ике кешелекле кеше килгән икән. Бүгенге фикер тапшыруының темасы кешелеклелек. Менә шушындый үтә дә кирәкле тема. Беренче сорау шундый булыр, хөрмәтле Илгәрәй, мөмкин булса тыңлап уз әле. Кеше холкын күзәт, үзеңнекен төзәт, ди халкыбыз. Кешелеклелек сыйфаты кеше холкында ничек барлыкка килә ул? Кешенең үзеннән тора инде бөтен әйбер, әлбәттә. Үзеннән, иң беренче тәрбияүдән тора. Әти-әнисе нинди тәрбия биргән, дуслары, гомумән алганда, якын тирәдә кемнәр. Менә үземне дә хәзер шундыйрак әйбергә өйрәтеп киләм. Элек ул минем иң начар гадәтләрнең берсе. Мин инде теге ачыктан-ачык сөйләргә яратам. Беркайчан да яшерен-батырын тотырга тырышмыйм. Ничек бар, шулай сөйлим. Теге менә була шундый әйберләр, кеше күңелгә үтеп керә, Кеше аркылы ниндидер бер сүзләр әйтә, фикерләр әйтә башлыйлар. Аны инде кемгәдер бушатырга кирәк. Әлбәттә инде, юлда барганда син аны якыныңа бушатасың, ничегрәк, нәрсәгә шулай эшләде микән ул аны дип. Ә якындагы кеше аны, информацияне бераз гына башка төрле итеп кабул итәргә тырыша, гайбәт шикеллерәк дип әйтик. Аннары инде ул аны икенче кешегә гайбәт, Илгәрәй менә гайбәт сөйләгән дип сөйләргә тырыша. Шуңа күрә хәзер бу әйберне бетерергә тырышам. Иң якын кешем ул минем тормыш дулкыным Айгөлем. Аның белән киңәшләшәм, аның белән фикердәш, фикерләремне тапшырам дип әйтик. Һәм гомумән менә аңа бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә иң минем таянычым, авыр вакытларымда, эштә булган проблемалар белән кайткан вакытта үзенең мәхәббәт канатларын җәеп, гаилә канатларын җәеп, мине тагын да күтәреп җибәрә дип әйтәсе килә. Гомумән алганда, эчемдәге булган әйберемне хәзер кешеләргә сөйләмәскә тырышам. Әгәр дә миннән берәр нинди фикер сорыйлар икән, мин, әлбәттә, фикеремне әйтер алдыннан башта сорау бирәм, сиңа кирәк, бик мөһимме соң минем фикерем сиңа? Чөнки минем дә фикерем дөрес булмаска мөмкин дип әйтәм. Һәм әгәр дә бик теләп сораса инде, әлбәттә, үземнең фикеремне җиткерәм һәм барыбер аңа тагын басым ясыйм. Минем фикеремне эшләр алдыннан үзең дә уйлап кара, чөнки әлеге эшеңдә син күбрәк тәҗрибә алган, күбрәк тәҗрибәң синең үзеңнең эшеңдә дип әйтик. Мин теге кырыйдан гына ишетеп кенә белгән фикеремне үзеңә генә ничектер теге өстән генә дә түгел, ә минем фикерен дә тыңла башта һәм үзеңнең эшеңне эшләр алдыннан үзеңнең йөрәгең нәрсә әйтә, шуны эшләргә тырыш дип әйтәм. Чөнки болар шундый әйберләр, синең фикереңне тыңлыйлар да, син инде аннары соң менә син әйткән идең, алай эшләргә кирәкмәс икән миңа дип, син гаепле булып каласың дип әйтәм. Әгәр дә аңа булышмасаң, шундый әйбер дә бар, аңа әгәр дә булышмасаң, менә син миңа булышмадың, миңа әйткән булсаң, мин башка төрле эшләгән булыр идем, барыбер син гаепле булып каласың. Менә шундый әйберләр дә булгалый дип әйтәм. Бу инде тормышымда гел шундый әйберләр очрап тора. Шуңа күрә барыбер инде әкрен генә аңлатып, әкрен генә барыбер кеше үзенең эшен үзе эшләргә тиеш дип әйтәсе килә. Һәм инде үзенең хаталар өстендә ниндидер бер урыслар әйтмешли урок алып эшләргә тиеш. Рәхмәт, Илгәрәй, белдергән фикерең өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, дини фикер бу сорауга нәрсә дияр? Кешелеклелек сыйфаты кеше холкында ничек барлыкка килә ул? Гаҗәп мөһим сыйфат бит. Әйе шул. Болай Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вә сәлләм безгә бу дөньяга килде пәйгамбәр буларак үрнәк. Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә лакад кана ләкум фи расулиллахи усватун хасана". Мухаммад саллаллаху алейхи вә сәлләмдә һәм аның гаиләсендә сезгә бар олуг үрнәк. Шуңа күрә инде без менә пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вә сәлләмнән үрнәк алабыз. Менә Илгәрәй белән килешәм. Ул да булса әти-әни беренче өйрәтүче бит инде безнең дингә дә, нигә дә. Беренче монда әти-әни, без аларны күрәбез, әти-әни, аларның бөтен эшләгән әйберләре, безгә әйткән әйберләре, без аны хак итеп кабул итәбез. Шулай кирәк менә, шулай яшәргә диеп. Кемнең инде әти-әнисе юк, аны менә әйткәнчә дөнья өйрәтә, дөнья шуңа өйрәтә. Шуңа күрә инде монда инде без менә фундаменталь гыйлем, ул менә Коръәни Кәримдә. Без шуңа күрә аннан карыйбыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә нәрсә өйрәтте, кешеләргә карата нинди булырга. Монда инде әлбәттә без үзебезнең фикеребезне әйе әйтәбез. Менә мин Илгәрәй белән бик килешәм. Без әйтәбез, әйе, ул безнең әйтү генә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә торган булган, Әнә нәзир, мин әйтүче генә, мин сезгә җиткерүче генә. Кабул итәсеңме син, юкмы, минем анда нием юк. Менә шул әйбереңне төзәт үзеңдә, дип, теге холкыңны, ниеңне, дип бездән әйтү калсын, әйтү калсын да, чөнки әйтмәсәк ярамый, ул безгә гөнаһ була. Кыямәт көндә әйтеләчәк, син белдең, менә абыеңны шулай эшләгәнеңне, нигә аңа әйтмәдең үзеңнең насихатыңны, үзеңнең сүзләреңне, дип бездән соралачак. Шуңа күрә инде без менә безне өйрәтә менә Коръәни Кәрим, тәрбияли, ул да булса, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүзләре, хәдисләре һәм инде кешелеклеккә өйрәтә. Шуңа күрә дөнья ны Аллаһ Тәгалә менә шулай итеп яраткан инде ул кешене, дөнья үзе менә шулай Аллаһ Тәгалә тәрбияли, ул өйрәтә кешелеклек булырга. Кем бозык була баштан, ул менә азактан барыбер үзе шуңа килеп җитә ул теге. Үзе килеп җитә яшенә. Ләкин соң соң булуы да бар бит әле шундый очраклар. Өлгермәү дә, әйе. Ансы да бар шул. Бу бик яхшы тема, Ильяс. Менә ике фикерне дә тыңладым. Татар халык мәкале искә төште. Оясында ни күрсә, очканында шул булыр. Барыбер дә тәрбиягә барып тоташа нигезе. Хөрмәтле Илгәрәй, икенче сорауга да күчик. Кешелекле кеше булсаң, яшәве дә җиңел, ди халкыбыз. Соңгы вакытларда замана үзгәрешләре сәбәпле, шушы кешелеклелек төшенчәсе акча белән үлчәнә башлады түгелме? Синең фикерең нинди? Фикерем, әлбәттә, чыннан да кешенең гомере акча белән үлчәнә башлады дисәң дөрес булыр. Чөнки беренче планга гел акчаны куялар. Шул шул. Менә үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, мин үзем дә өйләнгән вакытны иң беренче чиратта акча куядыр иң беренче урынга. Эш инде ул акча. Эш дип чабасың, эш дип йөгерәсең. Чөнки син әле яшь, гаилә ачып җибәрдең дип әйтик. Яшь ир, синең балаң туды. Аларга үзеңнең финанс якларын кайгыртырга кирәк, уйларга кирәк. Эш, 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 эш. Ә гомер әкрен генә бара да бара, бара да бара. Шуннан соң бер 5-6 ел инде безнең гаилә әз генә бозыла башлагач, мин әз генә тәртипне үзгәртергә булдым. Ничек? Беренче планга эшне түгел, ә беренче планга гаиләмне куйдым. Һәм чыннан да мин гаиләбезнең үзгәрүен уңай якка бик сизелде. Нәрсәсе? Мин аны кабатлап әйткән идем. Эшеңдәге булган проблемаң өйгә кайтмаска тиеш беренчедән. Һәм инде өйгә кайтса да, хатының әгәр дә синең, урыслар әйтмешли, бик мудрый икән, ул аны аңлап алып, сине тагын да көчәйтеп, үзенең мәхәббәт канатларын җәеп, сине тагын да теге күтәрергә тиеш дип әйтәм. Ул сине күтәреп ала да, эш проблемалары синең онытыла. Чыннан да минем гаиләм бар дигән аннары синең тагын да сорау туып, шушы сорау өстендә эшли башлыйсың да, һәм синең бөтен проблемаларың артта кала башлый. Менә беренче планга хәзер мин куям гаиләмне, аннары эшемне. Гаиләңдә синең уңай, мәхәббәт көчле, балаларыңа тәрбия җитә икән, гаиләңә мәхәббәт бик көчле җитә икән, синең эшеңдә дә бөтен проблемалар әкрен генә ябыла башлыячак. Иң мөһиме гаиләдә тәртип име, Илгәрәй? Әлбәттә, иң беренче гаиләдә. Чөнки синең балаларың бик тиз үсеп җитәчәк, аны тоймый да каласың. Иң беренче чиратта менә балаларыңа, мин бигрәк тә ике кыз тәрбия биргәч инде, аларга күбрәк үз мәхәббәтемне бирергә тырышам. Алар белән күбрәк булырга тырышам. Чөнки иртәгә нәрсә буласын син белмисең. Алар аннары киләчәктә, менә мин әти белән булдым, әти миңа шундый әйберләр өйрәтте, менә әти миңа үзенең мәхәббәтен бирде, әти белән мин сәхнәгә чыктым, әти белән мин, әти мине машина йөртергә өйрәтте. Менә бу минем өчен бүгенге көндә бик мөһим әйбер. Алар өчен мин үрнәк. Ләкин бер проблема бар. Бу инде шаян проблема дип әйтимме соң? Берсендә олы кыз әнисенә әйтә икән, әни, мин киләчәктә кияүгә чыга алмамын дип. Ничек, ничек, ничек чыга алмамын? Чөнки әти шикелле кеше таба алмамын дип куркам дип. Менә, менә шулай дигәч инде ул күңелләр әлбәттә тулып китә. Менә моны миңа хатыным, тормыш иптәшем сөйләгәч инде бу әйберне, бер яктан караганда күңелләр күтәрелде һәм мин аннары аның белән шулай ук бер әңгәмә оештырып алдым. Кызым, әйтәм, кияүгә чыккан вакытта да иң мөхиме йөрәгең тыңла һәм сине дә ирең хөрмәт итсен. Һәм син аңа тагын да күбрәк хөрмәт бирсәң, ирең сиңа тагын да күбрәк хөрмәт бирәчәк. Чөнки ничек кенә ирдән бөтен әйбер торса да, барыбер хатын ул бик зур инструмент дип әйтсәм, шулайрак дөрес булыр микән? Иң мөхиме бер-береңне аңлап, бер менә әрләшкән вакытта да иң беренче әйбер ул бер-береңне ишетә белү кирәк. Ә без бит ничек кеше безгә кычкыра башлый икән, без аны ишетмибез, тизрәк аңа инде бер җавап әйтергә әзерләп торабыз. Менә алай түгел, сиңа әйтә башлый икән, син башта үзеңне аның урынына куеп кара. Син ничегрәк булырсың микән аның урында булганда? Аннары гына чыннан да мин бик кызу әңгәмә булган вакытта мин дә кернә тынычландырам да, ярар, әйдә бу сорауга соңрак әйләнеп кайтырбыз, бераз тынычланыйк әле дип, бу әйберне бетерергә тырышам менә шул. Рәхмәт, Илгәрәй. Менә шундый психологик киңәшләр дә булды Илгәрәйдән хәтта. Чынлап та тыңларга өйрәнергә кирәк. Беренче чиратта бер-береңне. Хөрмәтле хәзрәтебез, кешелеклелек төшенчәсе акча белән үлчәдә башлады түгелме? Сезнең фикерегез нинди? Дин нәрсә дияр? Әйе, моның белән бик килешәм. Шуның белән үлчәнелә башлады. Элек тә, теге Фиргаун вакытларында да шулай булган. Әмма ләкин менә Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, ул кешелеклекне күрсәтми. Байлык бирелә начар кешегә дә, яхшы кешегә генә түгел. Шуңа күрә кайбер вакытта була, матур, кыйбатлы машинада үзенең авызыннан әшәке ниләр, сүзләр чыга, сүгенү сүзләре чыга, үзе холыксыз, тәртипсез, кешеләргә бозыклык эшли. Кайбер вакытта сорау да туа, ничек моны җир йөртә микән, нишләп моңа Аллаһ Тәгалә бирде микән дип. И шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә әйтә, мин ди, байлыкны бирәм ди, алай карап түгел ди, ә кемгә телим, шуңа бирәм дип әйтә. Шуңа күрә инде булган Карун, без Коръәни Кәрим буенча карасак, булган тәкәбер, булган бик бай, йозакларын, хәтта йозакларының ачкычларын булган махсус кешеләр кемнәр күтәреп йөргәннәр шушы ачкычларны. Фиргаунны бит инде беләбез, ул әйтә торган булган, менә мин бай, менә карагыз, минем бөтен әйберем бар, мин иләх дип тә әйтә торган булган үзен. Шуңа күрә инде монда ул кешелеклек ниегә берничек тә туры килми, шуңа күрә байлык ул әйберне күрсәтми. Шуңа күрә инде без үзебезнең менә үзебезне тәрбияләргә тиешбез, гаиләбез белән менә булырга Илгәрәй әйтмешли, балаларыбыз белән шул булырга тиеш, әйе, һичшиксез, беренче чиратта. Кызганычка каршы, безне әз генә үзгәрттеләр, менә яшьләрне дип әйтик инде, нишләптер беренче чиратка куйдылар эшне, менә күбесе. Аерылсалар, менә безгә мәчеткә киләләр, әйтәләр нәрсә дип. Аерылдык, ул гел эштә, менә. Ул хатынга бик акча кирәкми икән, аңа кирәк икән ир, ир-ат кирәк икән, менә. Миңа әти кирәк. Кая ул? Ә ул юк, ди, ул гел эшли. Миңа ул гына кирәкми бит. Мин аның белән яши алам, ди. Ә аннары соң сөяркә барлыкка киләчәк. Шуңа күрә монда менә инде без карарга тиешбез шушы гаиләбездә, шушы тәрбия ислам дине буенча, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең сөннәте буенча, әби-бабайларыбыз, әти-әниләребез ничек өйрәткән, менә шушы татар тәрбиясен без саклап калырга, алып барырга тиешбез. Байлык беркайчан да бер чиратта булырга тиеш түгел. Менә без хәтта карасак, бездә Коръәнне бит яттан белүчеләр бар бит, менә хафизлар. Аларның нәрсә, ул бай гаиләдән түгел, менә ул бай гаиләдән түгел, Коръәнне ятлаган яттан. Аның тәрбиясе, олыларга шул хәтле зур ихтирам. Ул аның ярдәмчеллеге, ул шаккатасың. Әтиең синең кем дисең? Әтисе аның әллә кем түгел, менә, әмма ләкин ул аңа зур шушы тәрбия салган. Кеше булу нәрсә ул икәнне ул аның менә үзенең баласына салып куйган. Күреп, нитеп шаккатасың. Субханалла. Аннары тагын шуны өстәп әйтәсе килә, менә чыннан байлык ягыннан килгәндә, байлык бит ул кешегә сынау буларак бирелә. Ничегрәк үзен тотыр микән? Мин аңа байлык биреп карыйм әле дип. Әгәр дөрес итеп байлыгын тота башласаң, бәлки киләчәктә син тагын да баерак булырсың. Аннары менә минем әтием дә үлеп китте. Ул үзе бик тырышты, безнең өчен тырышты, өйләр салды, гаражлар төзеде дип әйтик. Менә ул берсен дә үзе белән теге дөньяга алып китә алмады. Мин сәхнәдә гел кешегә әйтәм, тамашачыларга әйтәм, син ничек тудың бүгенге көндә? Шулай, шулай итеп китеп барасың син. Шәрә килеш туасың, шәрә килеш сине кәфенлеккә төреп теге дөньяга озаталар дип әйтик инде. Бер әйбер дә үзең белән алып китә алмыйсың. Бер әйберне дә үзең белән алып китә алмыйсың. Ул мал кемгә каласын, шулай ук билгесез. Аннары җавап бирәсе бар бит теге дөньяда. Әгәр синең малың өчен көрәшеп, сугышып ятсалар, анысы өчен дә син тәрбия дөрес бирмәгәнне аңлата. Шуңа күрә, шуңа күрә ничек кенә тырышсаң да, бер байлыкны да үзең белән теге дөньяга алып китә алмыйсың. Шуңа күрә иң беренче әйбер ул мәхәббәт гаиләңә, якыннарыңа. Әби гел өйрәтеп килде. Улым, бәхетле буласың килсә, өч әйбереңне онытма, туган нигезеңне ташлама, яраткан кешеңә хыянәт кылма һәм өченчесе, ул күршеләрең белән, дусларың, туганнарың, бигрәк тә ике як күршеләрең белән дус-тату яшә дип әйтә торган иде. Менә шул очракта синең гел бәхет ишекләрең ачык булачак. Хөрмәтле хәзрәт, бу юлы сездән башлыйк. Көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан дигән даһи шагыйребез Муса Җәлил. Чын кешелеклелек кайсы вакытларда сынала ул? Ул сынала шул вакытта, кайчан авырлыклар килә. Менә хәзер дә әйтеп уздык бит инде, бай, кемдер байлыкка Аллаһ Тәгалә чынлап та сыный, аңа, мәсәлән, байлыгын бирә һәм сынап карый, бу нинди булыр микән? Ул бит инде бай булып кемдер тәкәбберләнә, менә бездә дә күп күренә, зур коймалар куя, менә Илгәрәй әйтмешли, күрше хакын үтәми, хотя ул Аллаһ хакы, аны үтәргә тиеш. Аларны үтәми башлый. Менә шундый кешедә тормышта килә сынаулар. Ул инде башлана баштан ук. Теге бала чакларда, мәктәптә үк башлана ул. Син менә бу очракта нәрсә эшләрсең микән? Институт, университетта монда нәрсә эшләрсең? Шундый теге сынаулар килә адәм баласына һәм ул бит инде беренче булып шуларны уйлый. Ага, мин нишлим микән монда бу очракта? Нәрсәне сайлыйм микән? Болар сугышалар, аерыйм микән? Яисә тегесенә кушылып, бергә сугышыйм микән болар белән диеп. Шул ук исерткеч эчемлекләр, икенче әйберләр булсын, кушылыйммы боларга, юкмы диеп, менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә безне сыный. Менә шунда инде ул барлыкка килә. Адәм баласы тәрбияләнә, үзенә тәҗрибә ала. Менә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләмгә карасак, Аның була бик нык күп авыр вакытлары. Менә авыр вакытта ул беркайчан да начар якка үзгәрми. Менә безнең дә ихтыяр теге сыйфаты туа бит теге. Менә моны әллә кырыйга гына алып куйыйм микән? Һәм шушыны менә сайлыйм да хәзер, ә бу кешене кырыйга алып куям. Һәм аның урынына утырам, мәсәлән, тагы нәрсәдер эшлим. Ә безне Аллаһ Тәгалә менә шулай сынап карый, нәрсә эшләрсең микән дип. Һәм Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм безгә өйрәтте, менә яхшыны, хәерне, хәерлесен эшләргә, теге кешенегә кимсетмәскә аны, яхшы булырга, кешелекле булырга. Шуңа күрә инде менә моңа без зур игътибар итәргә тиешбез. Аннары соң бит әле, Ильяс Илгәрәй, безнең бар шундый бер әйбер, бумеранг дигән. Ул бар менә. Син нинди буласың, үзеңә дә шул ук әйләнеп кайта. Рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле Илгәрәй, син ничек уйлыйсың, чын кешелек элек кайсы вакытларда сынала ул? Ой, төрле чаклар була инде ул. Ул, әлбәттә, кай эмоциягә бирелеп, кайвакыт әйбәтләп сүгенеп тә ташларга Ну, тоеласың инде, әлбәттә. Үземне тәрбиягә хәзер алырга тырышам соңгы менә 2 елда. Буламы ул иҗатта да, Илгәрәй? Иҗатта сыналган вакытлар. Иҗатта белмим инде, мин теге иҗатта әле дә сынау бара минем. Чөнки тамашачыларны җыю, репертуар өстендә эшләү, дөрес юнәлешкә халыкны илтү ул бик авыр. Син, мин үзем теге җырчыларны, әдәпле, мәгънәле җырларны җырлаучы җырчыларны теге бик авыр миссия ул, халыкны дөрес юнәлешкә алып бару, син аның өчен аннары шулай ук җавап бирәчәксең дип әйтәсе килә. Һәм инде шуңа инандым, кеше белән кешене юкка гына Ходай Тәгалә очраштырмый икән. Димәк, киләчәктә нәрсәдер бәйли торган бер эш булачак алар арасында. Чөнки менә ничә тапкыр болай күз белән генә очрашкан кеше, аның белән тагын кабат очрашып, ниндидер бер миссия үтисең икән син аның белән. Менә шундый. Менә мисал өчен без икәү, без музыкаль телеканалда бергә эшләдек. Әйе, бергә эшләдек. Менә Аллага шөкер, һә Ильяс мине тагын менә шушындый матур күркәм тапшыруга чакырды дип әйтәсе килә. Әти дә әйтә торган, улым, Беләсеңме, менә ике кул. Менә бер кулыңны юып кара әле дип, умывальникта юып карыйсың кулны, кулны юып булмый. Икенче кул кирәк аның өчен юыр өчен. Шуңа күрә иң мөхиме яныңда ышанычлы һәм инде чын мәгънәсендә сине аңлый торган якын дустың булса, син дөньяда иң бәхетле кеше булачаксың. Әлбәттә, үзең генә бу тормышны алып барып булмый, гаилә әлбәттә, һәм инде авыр вакытларыңда дусларга мөрәҗәгать иткән чаклар минем бик еш булды. Якын дустым бар, соңгы менә бу пандемия вакытларында бик концертлар белән тукталып, акча мәсьәләсе авыррак булды дип әйтик. Аннары минем машина проблемалары да булып алды үземнең. Менә шул вакытта таяндым күршемә. Күршем миңа бик нык булышты менә шул вакытта, ул миңа бик ярдәм итте. Һәм инде иң кызыгы, үзеңнең вакытың ничек була, шулай әкрен генә биреп бетерерсең дип без сөйләшеп, мин шундый кеше, әгәр дә кешедән әҗәткә алам икән, гомеремдә бер тапкыр әҗәткә алдым кешедән, менә мин әле иртәрәк тә аңа тизрәк биреп бетерергә тырыштым, чөнки минем йокым йокы түгел. Менә, чөнки әйтәм ич, иртәгә нәрсә буласын белеп бетермисең бит. Тизрәк менә биреп бетереп, бик зур рәхмәт дип, менә шулайрак эшләргә яратам дип әйтәм инде. Яхшы сыйфат. Хөрмәтле хәзрәтебез, кешелеклелек көчле кеше билгесе, кешелеклелектән файдаланалармы? Яки инде моны булдырмас өчен безгә нишләргә кирәк? Бик кызык сорау бу шулай ук. Әйе, моның белән һичшиксез файдалана, файдаланалар. Әйе, ансын, ансын әйтмичә булмый. Моңа җавап шундый, менә кем кешеләргә карата үзе яхшы, үзе хәерле, үзе барысын да әйбәт кенә эшли, һәм аның шундый бер ние туа, ә миңа нишләптер ярдәм итмиләр, ди. Мин менә үзем шундый яхшы, менә кешеләргә нитәм, кешелекле менә мин, ярдәм дә итәм, нитәм дә, теге яклап та, болай да, ә миңа аларның ниләре юк нишләптер. Булсын ул туганнар, булсын ул якыннар, булсын ул икенче ниләр, һәм моңа ислам динендә бар җавап, безнең олуг галимнәребез моның турында әйтә. Изгелекне эшләгәндә, кешелекле булып, менә шулай нидер бер ярдәм иткәчтен дә, ул кешедән аны көтмә, диеп әйтәләр галимнәр, аны көт Аллаһ Тәгаләдән. Без изгелек эшләгәндә, ярдәмчел булганда, без аны көтәбез Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен эшлибез һәм Аллаһ Тәгаләдән генә көтәбез. Менә безнең Рамазан аенда фитр садакалары бирәбез, Корбан көннәрендә инвалидларга ярдәм итәбез анда итләр белән, ниләр белән. Ул инвалидтыр, ул фитр садакасы биргән кеше, ул миңа берничек тә ярдәм итә алмый. Ул кыла ала дога, аның иншалла догасы кабул була. Әмма ләкин мин аның әҗер-савабын өмет итәм Аллаһ Тәгаләдән. Һәм һичшиксез аны Аллаһ Тәгалә миңа кайтарачак. Шуңа күрә инде бу шундый теге лайфхак, эшләгәндә Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә һәм ул кешедән аны көтмәскә. Ә кешедән аны көтсәң, ул шул хәтле нитәсең. Менә кайбер кешегә әйтәсең, нишләп син шундый булдың? Син бит элек мондый түгел идең, дисең аңа. Ул нәрсә дип әйтә? Мин яхшы булдым, ди. Кешеләр миңа карата начар булды. Кешеләр мине шулай өйрәттеләр хәзер, ди. Мин хәзер үзем дә шундый, дип әйтә. Ишеткән бар. Юк, менә аны теге без Аллаһ ризалыгы өчен булганда, Аллаһтан, Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәндә, Аллаһтан көткәндә, без менә шундый теге Аллаһ Тәгаләнең ярдәмендә булабыз, аның сәгадәтендә булабыз һәм инде нитмибез. Ул теге кәефсезлек, төшенкелек безгә, иншалла, килмәячәк. Рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле Илгәрәй, кешелеклелек көчле кеше билгесе, кешелеклелектән файдаланалармы? Моны булдырмау өчен нишләргә кирәк? Шулай ук кызык ситуация килеш. Бүгенге көнгә кадәр әле һаман да файдаланалар дип әйтсәм дөрес булыр. Синең өчен бу шулай ук да җиңел тема Әйе, минем бу җырлау эшемне, бу минем эш инде. Ләкин күп кешеләр, Илгәрәй, минем иртәгә юбилей, берсекөнгә юбилей, килеп, бер-ике генә җыр җырлап кит әле, зинһар өчен, дип. Мин инде, әлбәттә, аның өчен нишлим, костюмнарын әзерлим, прическаларын әзерлим, Тавышны. Тавышны көйлибез. Машинага барып, бензин сарыф, анда хәтле километрлап, 100-150 километр барабыз. Әлбәттә, инде мин шундый өйрәтелгән инде, белмим инде, гаиләдән акча аннан сорамыйм инде мин. Ярар, мин әйтәм, килдем, эшләдем, булыштым. Эшләдем, ярар. Аны бит инде кеше үзе белеп әйтергә тиеш. Менә, әйдә әле, бер булыштың, аннары тагын, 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 гел-гел, ничектер үзеңне туйдыра башлый аннары, гел бушка йөрү дип әйтик. Аннары төркем арасында да шундый бер бар, зарплата түләгән вакытны аларны жәллисең бит инде. Алар синең белән баралар, бергә кунасың, бергә каядыр ашыйсың. Ярар, бу юлы аларга өстәп бирим әле дип аңлатып бирәсең дә, икенче тапкыр биргәндә, менә теге юлы шулайрак биргәнчә, бу юлы әз. Менә теге акча ягыннан дип әйтәм инде. Аннары үпкәләүләр китә. Барыбер аңлатырга тырышасың. Хәзерге яшьләр шуңа күнеккән, ничектер аның белән файдаланып, аны ничектер бушка тотып, күп итеп тизрәк баеп китәсем килә менә. Баеп китеп, зур кеше буласым килә. Менә гомумән алганда үзем кайчандыр бу җырлау мәсьәләсенә килгәндә, әлбәттә, үзем дә соранып йөрдем, мине сәхнәгә алсыннар, монда җырласам, моның белән танышсам дип хыялланып йөрдем. Бик нык Ходай Тәгаләдән сорадым балачакта. Минем бабам, әбием әти ягыннан, әни ягыннан намаз укыдылар. Алар белән бергә киңәшләшеп, алар белән сөйләшеп, алар миңа үз киңәшләрен биреп, Аллага шөкер, ничектер үзеннән үзе кереп китте менә. Габделфәт абый Сафин үзе белән гастрольләргә алып бара башлады. Ничектер үзеннән үзе җырларым радио киңлекләренә килеп эләкте. Аннары үзем әкрен генә зур сольный концертлар куя башладым. Менә үзеннән үзе, димәк, сорадым, кешедән өмет итмәдем, көтмәдем, Ходайдан сорадым да, и үзеннән үзе тоймый да калдым. Икенче көнне күзне ачып җибәрсәм, мин популяр булып уянып киттем дисәм, дөрес булыр. Бу 2004, 5, 6 еллар. 20 еллар. Әйе, менә аннары инде әлбәттә өйләнгәч, ничектер теге перестановка, теге белмисең ничек эшләргә, гаилә, әле син яшь, мин алдан сөйләп узган идем инде. Шуннан соң инде Аллага шөкер, менә хәй икенче сулыш алып, тагын да балкып әкрен генә барасың. Һәм шуңа инандым, күбрәк популяр булган саен синең яныңда дусларың күбәя, ишәя бара. Күбәя, ишәя бара. Ә менә шул ук вакытны менә Ренат абый Рахматуллин белән сөйләшеп утырдык. Аның да бик зур период булып алды шундый теге авырлыклар. Ул да әйтә, минем ди телефонымда ди 100дән артык дуслар бар иде, һәм 100дән артыктан минем калды 10 гына ди. Хәлен белергә килгән кешеләрнең берсе син идең. Аны да әйтик Ренат абыйның. Әйе, менә шул. Мин инде әлбәттә үземне хөрмәт иткән, мин аларны хөрмәт иткән кешеләрне гел авыр вакытларында бергә ничектер ярдәм кулларын сузып, аның белән ничектер тагын да аны байтырга тырышам инде мин. Борчылма, булачак, хәзер шушы Ходай Тәгалә ягыннан килгән сиңа бер сынау буларак кына кабул ит, иң мөһиме сора, бирешмә, барысы да җайланыр дип менә шулай итеп миңа әйтәләр инде, Илгәрәй, син үзең бер психолог шикелле, син бер карап куясың да күзләрең белән, һәм ничектер күңелләр сразу тынычланып китә дип әйтәләр инде аны миңа, белмим, дөрес булган булса, или болай күңелне юатыр өчен генә дип әйтәләр микән инде аны, Ходаем. Чыннан да кеше кеше белән кулланмаса дөрес булыр иде. Бары тик киресенчә, аның хәлен белеп, аның белән киңәшләшеп, аның сорауларына җавап биреп, аның белән ничектер бер дулкында булса иде, менә бик яхшы булыр иде дигән нияттә. Рәхмәт, Илгәрәй. Рәхмәт. Акрын гына фикерләр шүлешенең финал соравына да килеп җиткәнбез, хөрмәтле фикердәшләр, хөрмәтле хәзрәт, сездән башлыйк. Ничек кеше булып калырга соң шулай да, хәзрәт? Кеше булып калырга, беренчедән инде әлбәттә, ислам динен өйрәнергә, Коръәни Кәримне, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен, менә әйттек бит әле, әҗәтләр турында да монда сөйләшеп алдык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер кешегә карата була әҗәте. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән ул аны әз генә онытыбрак җибәрә. Ул кеше килә, Я Расулалла, синең миңа әҗәтең бар иде бит, дип әйтә. Һәм теге пәйгамбәребез әйтә, күпме ди? Анда шундый-шундый әҗәтең бар дип инде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа артыгы белән бирә. Бу бит артыгы белән, ди, пәйгамбәребезгә әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, мин бит, юк, мин гаепле бит, ди, мин бит онытып җибәрдем, ди, һәм аңа артыгы белән бирә. Теге кеше инде шатланып, нитеп, кайтып китә. Нигә дигәндә, монда бит инде беренчедән мораль яктан ул кешегә авыр булган, аның гаиләсе бардыр, ул ничәдер ни, артыгы белән интеккән, кирәкле вакытында түләнелмәгән, бирелмәгән, шуңа күрә ул әз генә интеккән. Шуңа күрә инде менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә шуны өйрәтте. Аның сөннәтен өйрәнсәк, менә ул булсын нык итеп кычкырып ачуланмау. Менә бер көнне пәйгамбәребез бара торган булган урамнан һәм килеп бер бәдәви, алар бит инде бәдәвиләр нирәк әз генә шаянрак дип әйтик, килеп артыннан буа пәйгамбәребезне, киемен тартып һәм инде муеннан пәйгамбәребезнең буыла да, ул шул хәтле пәйгамбәребезнең ачуы чыга, монда ниләре кып-кызыл булып чыга бит инде, бите дә. Әмма ләкин борыла да ул, алай итмә дип, аңа матур итеп кенә әйтә. Бөтенебезгә дә мәгълүм булган кыйсса, Бәдәви белән шулай ук, керә мәчеткә һәм үзенең кече хаҗәтен үти. Бөтенесе дә аны кыйнарга, сугарга нитәләр, әмма ләкин пәйгамбәребез әйтә, юк, туктагыз, ди, һәм шул Бәдәвигә ул аны аңлата. Бу мәчет, без монда сәҗдә кылабыз, син бүтән алай итмә, монда ярамый, без менә шулай эшлибез монда, битләребезне куябыз, дип, шулай итеп аңлата. Ул бәдәви нәрсә дип әйтә, миңа һәм шушы Аллаһның илчесенә карата мәрхәмәтле бул, дип, дога кыла шушы бәдәви. Һәм пәйгамбәребез әйтә, Аллаһның рәхмәте киң, алай чикләмә, үзеңә дә, миңа да, барчасына да дога кыл, дип, шулай дип әйтә. Шуңа күрә инде менә пәйгамбәребез дә олуг үрнәк безгә. Хөрмәтле Илгәрәй, фикерләшү өлешенең финал соравы, ничек кеше булып калырга? Илгәрәйнең фикере нинди? Кеше булып калыр өчен иң беренче чиратта гаиләдән башлана, әйтеп узган идем. Әти-әниеңне хөрмәт итәргә кирәк беренче чиратта. Якыннарыңны хөрмәт итәргә кирәк. Аннары ниндидер сынаулар булган вакытны бирешмәскә, алга омтылырга кирәк. Сиңа сынаулар да юкка гына бирелми. Кеше булып калыр өчен, әлбәттә, үзеңнән башлана күп әйбер. Һәм инде гади булырга кирәк, аралашучан булырга кирәк, үзеңнең фикерләреңне сөйләргә кирәк. Һәм инде артык-портык кешене өйрәтмәскә кирәк, анысы да бар. Белмәгән акылың, булмаган акылың белән кеше өйрәткәнне, менә шундыйларны яратмыйм, дөресен әйткәндә. Үзендә акыл юк, кеше өйрәтә дә өйрәтә. Аннары соң үзе ничектер шул боткага кайнап, үзе синнән тагын сораулар алып, менә шул. Тәрбия ягыннан инде шул гади, гаиләңне сөючән, дусларың белән аралашучан һәм инде авыр вакытларда ярдәм кулларын сузучан булып калсаң, син кеше булып каласың шул. Һәм гайбәт сөйләмәскә кирәк. Иң беренче шул. Гайбәт сөйләгән саен син үзең дә шушы боткаганнары чума барасың дип әйтик. Менә шул. Рәхмәт, Илгәрәй. Рәхмәт, хәзрәт. Тирән фикерләр яңгырады. Ә без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тәмамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле Илгәрәй, хөрмәтле хәзрәт, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенә аның эшчәнлеге белән бәйле күңелен борчып йөргән яки кызыксындырган бер сорауны бирергә тиеш. Илгәрәй, рәхим ит, нинди дини сорау сине кызыксындыра, борчый? Хәзрәтебез әзер. Бүгенге көндә шундыйрак сорау мине борчый, Наил хәзрәт. Менә Корбан гаетләренә йөрибез, җомгаларга йөрибез бит. Менә шул вакытны сәдаканы башта биреп керәләрме мәчеткә, яисә вәгазьләрне тыңлагач, кире чыкканда салып чыгалармы сәдаканы? Менә шундыйрак сорау. Кызык сорау. Әйе, бик кызык, бик шәп сорау. Монда инде хәерлерәк һәм әйбәтрәк була садаканы кергәндә бирергә. Нигә дигәндә, әз генә аңлатып үтәм. Кергәндә без садаканы бирәбез дә, аннары соң булсын ул җомга көне, булсын менә корбан, булсын ул ураза гаете, керәбез дә, утырабыз һәм без вәгазь тыңлыйбыз. Хәзрәт хөтбә сөйли, гарәпчә анда намаз алып барабыз һәм шушы намазны укыгач тында без аннары соң Коръән аятлары укып дога кылабыз. Дога кылабыз без шул садакага. Менә шул кем садакаларны бирде, әйбәтрәк була шушы менә намазга, шушы догага хәтле аны бирергә. Әлбәттә, әгәр дә инде кеше керде икән һәм онытып җибәрде икән, ул мөмкин аннары соң аны чыкканда салырга, бисмилла дип, уң кулы белән, һәм ул иншалла кабуллардан булачак. Чөнки ул онытып җибәрде, аның зыян зарары юк. Һәм шулай ук монда әйтергә кирәк, Садаканы кеше кереп салды икән мәчеткә һәм дога кылдыртмады икән, мәсәлән, безнең буланда ящиклар теге кырыйда торалар, тартмалар, анда салды икән, догасын да кылмады икән үзе, кешедән дә кылдыртмады икән, ул да иншалла кабуллардан була. Минем шундый ни әти сеңдерде инде аны, кайда гына нинди генә акча эшләп кайткан вакытта да күпмедер булса, 500 суммы, 1000 ме, 300 суммы мәчеткә барып, әти белән шулай бергә саладыр идек. Хәзер әти теге дөньяга күчкәч инде, миндә калды ул. Эшләп кайткан акчамның күпмедер өлешен шулай мәчетне күрәм икән, барып шушы эшләп алган акчаларыбызның рәхәтен, бәрәкәтен күрергә насыйп ит дип, сәдаканы салып куярга өйрәнгән дип әйтәбез. Субханаллаһ, бик әйбәт нигә өйрәткән. Аллага шөкер. Әйе. Хөрмәтле Илгәрәй, син җаваптан канәгатьме? Канәгать, канәгать. Рәхмәт. Рәхмәт хәзрәтебез белдергән җавабыгыз өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, популяр җырчы Илгәрәйгә сезнең нинди соравыгыз бар? Рәхмәт итегез. Минем Илгәрәйгә шундый соравым. Менә җырчыга, иҗади кешегә бик нык авыр. Менә үзегез дә Илгәрәй әйтеп уздыгыз. Булсын ул теге ковид вакытлары, ни вакытлары, Тормышыгызда да төрле вакытлар була, вакыйгалар. Күп кешеләр бит әле ташлыйлар, мин җырчы булырга теләгәнем булмадым, яисә урта ниендә ташлап китәләр. Сезгә менә нәрсә ярдәм итә, менә авыр вакытларда шушы юлыгызны менә алып барырга, яисә берәр сыйфатыгыз бармы? Әлбәттә инде, иң беренче чиратта, Авырлыклар килгәндә генә түгел, гел мин Ходай Тәгаләдән төнлә белән йокларга ятканда гел аннан теләп ятырга тырышам. Менә хәзер соңгы вакытта әкрен генә телефон бар, Аллага шөкер, телефоннан догалар өйрәнәбез, хатын белән бергә матур итеп тәһарәтләребезне алып ятабыз да, шушы догаларыбызны әкрен генә, әкрен генә, әлбәттә, авыр әлегә ятлавы, истә калмый дип әйтимме соң, белмим. Ләкин шулай да менә шуларны өйрәнәбез, аннары теләкләребезне телибез. Һәм менә шуннан соң күңел тынычланып китә. Менә. Әгәр дә син догаларын укып ятмасаң, нәрсәдер булмаган шикелле дип әйтим, күңел тыныч түгел. Менә иң беренче чиратта шушы догалар ярдәме белән китә безнең. Икенчедән инде, әлбәттә, һөнәреңне, эшеңне ярату. Әгәр дә син эшеңне бик нык яратасың икән, күңелеңне биреп эшлисең икән, син аны беркайчан да ташламаячаксың дип әйтәсе килә. Әгәр дә инде менә җырчы булдым, булып чыкмады, тегеләй болай, димәк, шул син яратмыйсың ул эшеңне. Менә шул. Һәм инде, әлбәттә, гаилә, гаилә сине гел баетып, үзенең көчен, энергиясен биреп тора. Менә шул вакытны Ходайдан, Ходай Тәгаләдән менә беренче әйбер сорау, икенче инде, әлбәттә, гаиләң баетып торса һәм эшеңне яратып торсаң, син бу һөнәреңне беркайчан да ташламаячаксың. Әлбәттә, бик авыр вакытларда да менә булды шундый очрак, бер ел җырламадым, бер елга ташладым дип әйтсәк, мин Үз-үзем түгел, кире әйләнеп кайтырга тырышып, менә хәзер тагын да көчлерәк удар ясап, әкрен генә балкып киләм дип әйтәсем килә менә шул. Ул үзеңнән тора, эшеңне яратудан тора менә шул. Рәхмәт, Илгәрәй, җаваптан канәгатьме, хөрмәтле хәзрәт? Бик канәгать, җавабы бик матур булды, сөбханалла. Аллаһ кабул итсен, Илгәрәй. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле хәзрәт, рәхмәт, Илгәрәй, сүзне тыңлап бүгенге студиягә, тапшыруыбызга килгәнегез өчен, белдергән тирән фикерләрегез өчен аерым рәхмәт, эшегездә һәм иҗатыгызда бары тик уңышлар телибез. Сезгә дә, хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге Фикер тапшыруын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте популяр җырчы Илгәрәй. Бик зур рәхмәт сезгә, шулай хөрмәт итеп чакыруыгызга һәм мине яратып әйтелә торган теләкләрем минем бар. Эшләрегез үрнәк булсын, дусларыгыз артып торсын, гомерегез озын булсын, бәхетегез ташып-ташып, ташып торсын, бергә булыйк, бердәм булыйк. Дини фикерне тәкъдим итте мәркәзебезнең Казан нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыпов. Һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле, хәерле тормышлар насыйп әйләсен. Һәрберебезгә һәрвакыт ярдәмчел булыйк, бер-беребезгә ярдәм итик. Коръәни Кәримдә Раббыбыз әйтә, Хәл җәзәүл ихсани илләл ихсан. Изгелек кылучыга изгелектән башка бүтән бернәрсә дә әйләнеп кайтмас дип әйтелә. Шуңа күрә гел изгелектә булыйк. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!